Hayırlı erте, efirde Tataristan yanılıkları studiyada Oniya Gıbadullina. Bizning bugungi çağrılışta. Gün sayın 2,5 milyon yumurqa Loyish qishchilik fabrikasidan reportaj. Şair bilen ressam birdamligi Raul Fayzullinni hem Ahsan Fatg'iddinovni birlashtirgan yangi kitob dunyo ko'rdi. Ma'arif problemlarini nishik hal etiladi? Respublika Ma'arif ham fan ministri Elsur Hadiullin turdan-tur efirda shular haqida so'zladi. Loyish qishchilik fabrikasida har kuni 2,5 milyon yaqin yumurqa yetishtiradilar. Ko'rsatkichlar Tataristonligina tugul, ilning boshqa tabaqalarida ta'min etilgan mumkinlik beradi. To'liq oldagi yozmada. Бәяләр үсешенә юл куймыйча, җитештерелә торган күләмне арттырырга җитештерүчеләр әнә шундый максатлар куя. Күп күләмдә тавык йомыркаларын башта катыргы савытлар буенча сортларга аерырга, ә аннары кибетләргә җибәрү өчен әзерлиләр. Беренче булып йомырканы сатып алучы кулына ала, чөнки без йомыркага кул тидермибез, аларны машина терә. Без инде контейнерларга җыябыз, ә алга таба тартмаларга. Loyish qishchilik fabrikасы Татарстанга кирәкле йомырканың 80% җитештерә. Шулай ук ул Россия базарына иң зур тәэмин итүче. Илдә 10 иң яхшы qishchilik фабрикасына керә. Шул исәптән халал категориясында. Махсус компьютер программасы автоматик линиялар һәм персонал эшен җайлаштыра. Җитештерүдә чит ил өлеше булса да, ул эштә тотрыклылык тудырмаган. Чит илдән безгә ветеринария препаратлары һәм витаминлы комплекслар, запас частьләр керә. Бүгенге барлык чит ил партнерлары Россия Федерациясендә рәсми вәкиллекләргә ия. Һәм безнең гаризалар тулы күләмдә үтәлә. Биредә тәүлек сайын 2,3 миллион йомырка җитештерелә, ә елга якынча 1 миллиард. Монда ук предприятиедә күп санлы тавык йомырка сала. Монда бары тик табигый үсемлек, азык һәм артезиан скважиналарыннан күп баскычлы чистарту системасы аша узган су. Өстәвенә 2,5 миллион йомырка салучы тавыкның махсус режимы бар. Буларның барысы да тавыкларны тәмле продукт җитештерү буенча рекордчылар дәрәҗәсенә җиткерә. Предприятие импортны алыштыру системасында мөһим урын алып тора. Яраты предприятие стабильно бик матур гына эшли. Монда инде 500-гә якын кеше халык эшли. Экономик күрсәткечләренә караганда, алар бүген 2020 елда 5 миллиард 600 миллионлап йомырка җитештерделәр. Алар инде безнең күп яшьләргә эш урыннарын булдыралар. Шуның өчен бу төп компанияларның берсе безнең районда. Аларның яхшы эшләве безнең өчен мөһим булса, ул инде республика өчен бик мөһим. Qishchilik fabrikасы продукциясы йомырка да, тавык ите дә атна сайын үткәрелә торган авыл хуҗалыгы ярминкәләрендә сатыла. Алия Галиуллина, Инна Данилова, Линар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары, Loyish районы. Республика эшмәкәрләренә базарда яңа мөмкинлекләр ачыла. Химградта хәзерге шартларда Технополис резидентлары эшчәнлеген яхшырту буенча фикер алыштылар. Предприятиеләр эшчәнлекләрен туктатмады, киресенчә җитештерүне арттырырга, продукцияны чит илләргә дә җибәргә җыйналар. Бер компания имплантлары Украинага ярдәм буларак озаткан. Кичкенә генә цех чит ил станоклары белән җиһазландырылган. Ренишоу, Англия. Биредә имплантлар Елизаров аппаратыннан алып, мини-пластинга кадәр ясала. Җиһазларны санкцияләр кертелгәнче сатып алырга өлгергәннәр. Базарда калган тәэмин итүчеләр дә бар. ДМГ, например, у них завод был локализован в Ульяновске, как я слышал, они все Чит илнең бер заводы Ульяновскида иде. Алар барысын да алып китте. Германия, Корея фирмалары ябылды. Швейцария вәкилләре эшли әле. Аларга өметләнәбез. Надеемся на них. Станокларда тузган, тәүлек әйләнәсенә эшлиләр. Заказлар 2 тапкыр арткан. Компания безне хәрби хезмәткәрләргә булыша. Макеевка госпиталенә 1,5 миллион имплантларны бушлай җибәргәннәр. Бу предприятие республика хастаханәләренә хезмәт күрсәтә. Кер юу машинасы 100 килограмм кырны юа. Бу оешма үз хезмәтләре белән шөгыльләнүче шәхси компания заказларын үти. Тукыманы конвейер аша күп санлы станоклар аша үткәрәләр. Аларны тикшерәләр. Кайдадыр пычрак материал күренсә, ул юыла, ә бик начар сыйфатлы тукыманы шунда ук юкка чыгарабыз.
Компания җитештерүне туктатырга җыенмый, киресенчә, аны киңәйтергә, кеше персоналны да эшкә киемнәр белән тәэмин итәргә планлаштыра. Цепочки логистические не разрушены. Логистика чылбырлары җимерелмәде. Без иске запаслар белән генә яшәмибез. Башка заказчылар табылды, шулар белән эшлибез. Предприятиеләргә федераль дәрәҗәдә дә булыштырырга тырышалар. Біздің республика үшін бұл бик мөһим предприятие. Мен әйтеп киттем инде. Предприятиенең алар безнең бөтен больницаларны шулай итеп теге менә бильолар яларга барып палатларны алмаштыралар инде. Алда да аларның планнары күп. Химград Технополисы 2022 елда Кремне узган дәрәҗәдә 57 миллиард сум күләмендә саклап калырга җыена. Икътисад министрлыгында мондый күчмә утырышларны ешрак үткәрергә карар кылганнар. Фарис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Эшмәкәрлеккә ярдәм фонды бизнеска кредит каникуллары бирәчәген белдерде. Монда сүз микрозайм килешүләреннән файдаланучылар турында бара. Түләүләрне 6 айга кадәр кичектерү яки айлык түләүне киметү каралган. Әлеге чара бизнесменнар 1 мартка кадәр рәсмиләштергән кредитлар буенча гына гамәлдә була. Ярдәм сорап фондка мөрәҗәгать итәргә кирәк. 82 миллион сум түләүне кичектерү турында 29 гариза кабул ителгән инде. Яңа форматта бәхетле билетлар Казандагы җәмәгать автобусларында билетларның күләмен кичерәйткәннәр. Касса тасмаларына бәяләр арту сәбәпле пассажирлар йөртүчеләр шулай итеп чыгымнарны киметергә булган. Транспорт карталарыннан файдаланучылардан тыш билетлар элеккечә барлык пассажирларга да бирелә. Чувашия Республикасының Ядерин шәһәрендә тылда батырлык дигән төбәгара патриотик марафон башланды. Ул Сурский һәм Казан оборона шикләре төзелеше тәмамлануның 80 еллыгына багышлана. Бер ай дәвамында Чувашия һәм Татарстан территориясендә искә алу чаралары үткәрелә. Марафон 4 майда Казанда бәйрәм концерты белән тәмамлана. Аклы-каралы фотосурәтләрдә чын каһарманнар язмышлары. Бу аларның Бөек Ватан сугышы елларындагы батырлык фронты иде. Хатын-кызлар, өлкәннәр, балалар 41 елның Зәмһәрир салкындарында оборона шигын төзегәннәр, окоплар казыганнар. Күчмә күргәзмә экспонатлары шәхси архивлардан, Татарстан, Чувашия, башка төбәкләр милли музейларыннан алынган. Бүген безнең дөрестән дә истәлекле вакыйга. Бүген ике күрше төбәк үткәрә шундый зур чараны башлый һәм без бу чараның ачылышында бүген катнашабыз һәм бу безнең истәлекне, безнең мәңгеләштерү чараларын бергәләп үткәрү ул безнең өчен, татарстанлылар өчен бик мөһим. 2021 ел Чувашиядә Сурск һәм Казан оборона шикләрен төзүчеләрнең батырлыгына багышланган иде. Масштаблы мәдәни чаралар ике республикада да уза. Чувашиянең байтак районнарында мемориаллар барлыкка килде. Киләсе җәйдә иң зурысын Казовка районында ачы күздә тотыла. 80 ел элек ватанны саклау бер территориядә яшәүче барлык халыкларның уртак эшенә әверелде. Яңа гасырда да дуслык элемтәләре какшамады. Каһарманнарның нәселен дәвам итүчеләр ата-бабаларын хөрмәтлиләр. Уртак Россияны бергәләп төзиләр. Марафон ачылышында Татарстанның камера хоры беренче телдә җырлар башкарды. Карабызда төрле милләт вәкилләре хезмәт куяшлык, марилар да бар, чуашлар да, татарлар да, руслар да. Инде безнең бүгенге чыгышка килгәндә, без үзебезнең чыгышыбызны Идел буе халыклары җырларыннан торган попури яисә тизмә белән башлап җибәрдек. Анда шулай ук төрле Идел буе халыкларының җырлары кергән иде. Бик җылы каршы алдылар. Төбәк ара марафон картасында ике республикадан 4 район теркәлгән. Финал концерты 4 майда Казанда Татар дәүләт филармониясе сәхнәсендә уза. Чувашия Республикасыннан яңалыклар өчен Фарис Мөхәммәтов, Светлана Позднякова, Елена Дмитриева, Михаил Солин. Татмедианың конференциялар залында әхсән хатлары китабын тәкъдим итү чарасы булды. Китап авторы халык шагыйре Рауль Файзуллин. Китапта Татарстанның халык рәссамы Әхсән Фатхетдиновның Рауль Файзуллинга язган хатлары тупланган. Язмаларда үткән гасырның рухи яшәеше, әдәбият сәнгать дөньясы шәхесләр турында бәян ителә. Интернет заманында хатлар язышу рәссам һәм шагыйрь арасындагы иҗади дуслык яңа буын өчен үрнәк. Чарада Әхсән Фатхетдиновның чырдашлары, сәнгать белгечләре, рәссамнар, язучылар катнашты. Фойеда Әхсән Фатхетдинов исләреннән торган күргәзмә дә тәкъдим ителде.
Татарстанда графика дөньясында проекты старт алды. Графика дөньясында мәдәният һәм сәнгать өлкәсендә белем бирү һәм остазлык проекты. Ул яшь буынга традицион рухи әхлакый кыйммәтләрне җиткерүгә юнәлтелгән. Әлеге проект кысаларында графика укыту методик китап нәшр ителде. Казанның Милли китапханәсендә әлеге китапны тәкъдир итү чарасы узды. Графика дөньясында проект аша теләгән кеше рәсем күнекмәләре белән таныша ала. Проектның онлайн һәм офлайн программалары сәнгать мәктәбе булмаган торак пунктларга яшәүчеләргә дә рәсем ясау нигезләрен өйрәтә. 280 биттән торган басма график техникаларны мөстәкыйль үзләштерергә ярдәм итә. Китапның авторлары Фешн исемендәге Казан сынлы сәнгать училище директоры Ольга Гыйльметдинова һәм рәссам Розалина Мусабирова. Бу китап Россия Федерациясы президентының гранты ярдәмендә дөнья күрде һәм безнең проектка китап чыгу гына түгел, әле алда безнең бар мастер-класслар. Без аларны республика күләмендә төрле районнарда уздырачакбыз һәм теләгән балалар алар безгә мөрәҗәгать итәргә тиешләр. Без бу дәресләрне бушлай уздырабыз. Проект Казан сынлы сәнгать училищесы мәдәниятне үстерү ресурс үзәге ярдәме белән тормышка ашырыла. Татарстан Республикасы өчен эшләнгән проект. Россия Федерациясы шундый акчалар чыгарып, мондый проектны ярдәм иткәч, минемчә, һәр бала үз шансын калдырмасын. Безнең бу китапта 5 төрле график техника күрсәтелә. Бу график карандаш, аннан күмер белән ничек матур рәсемнәр ясарга була өйрәтелә. Соус, перо, тушь и акварель. Басманың үзенчәлеге шунда, китапта Казан сынлы сәнгать училище студентларының эшләре бирелгән. Һәр укучыга үз көченә ышанырга, темадан соң биремнәрне башкарып, материалны ныгыту өчен сорауларга җавап биреп, иҗади үсәргә мөмкинлек бирә. Теләүчеләр графика дөньясында проектында катнашу өчен экранда күрсәтелгән электрон адрес аша осталык дәресләренә теркәлә ала. Ләлә Зайнуллина, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе Русфонд хәйрия җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга булышу буенча уртак проектны дәвам итә. Узган юлы без бергәләп Гадилә Сабировага булыштык. 8 яшьлек Марсель Моратшин да ярдәмгә мохтаҗ. Малайның колаклары ишетми, махсус аппарат сатып алырга кирәк. Слоник. Кажи, слоник, молодец. Марсель Моратшинга сүзне аңлау өчен нык игътибарлы булу зарур. Ул махсус сыйныфка йөри, логопед белән шөгыльләнә, төсләр һәм саннарны аерырга өйрәнә. Күнегүләр вакытында аның начар ишетүен ачыклаганнар, кайбер авызларны бөтенләй ишетми. Без бардык консультациягә сурдологка, радио звука дигән хибеткә бардык, карадык. Менә бу слуховой аппаратларны кигереп күрсәттеләр. Болеро дигән аппарат, слуховой аппарат. Ул более шундый кыйбат дигәнди. Шул аппаратны кигәчтән бала топтан калды да, тыңлап тора, үзенә күрә елмая, безгә карый, врачка карый. Марсель вакытыннан алда туган табиблар Даун синдромы диагнозын куйганнар, соңрак сәламәтлеге начарлана. Баланың ишетмәүлеге кызганычка каршы быел гына 1нче класска укырга кергәч кенә билгеле булды. Һәм кайбер укытучының сөйләгән сүзләрен ишетми бала, кайбер дуслары белән аралашканда сүзләрне ишетми. Шуңа күрә, әгәр дә бу авырлыкларын ничек тә булса җиңеләйтергә мөмкинлек булса, бик яхшы булыр иде. Хәзер Марсель актив яшәү рәвеше алып бара. Футбол уйнарга, бассейнда йөзәргә, саф һавада йөрергә ярата. Балалар мода театрына йөри. Дөрес, аңа яшьтәшләр белән аралашу авыр бирелә. Нуждаются в слуховых аппаратах с новыми технологиями, которые обеспечивают более четкое звучание речи. Сүзнең төгәл яңгыравын тәэмин итүче яхшы ишетү аппараты кирәк. Ул баш миенә тавышларны җиңелрәк үзләштерергә булыша, сөйләмнең ныклыгын тәэмин итә. Шулай ук тирә-юньдәге артык тавышлардан саклый. Заманча ишетү аппаратлары 268 мең сум тора. Гаиләнең бу кадәр акчасы юк. Без Марсельгә бергәләп ярдәм итә алабыз. 5542 номерына дети сүзе белән SMS җибәрергә кирәк. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфонд сайтларында. Алия Галиуллина, Ралина Абрамова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.
Өлкән яшьтә булсалар да иҗаттан, кул эшләреннән аерылмыйлар. Татарстанда пенсионерлар өчен халык иҗаты конкурсы дәвам итә. Конкурска бөтен республикадан меңләгән катнашучы үз эшләрен тәкъдим итте. Эшләнмәләрнең күплеге һәм төрлелеге хәтта оештыручыларны да гаҗәпләндерде. Буяулар, пумала, киндер тукыма, иҗатка омтылу. Табигатьнең гүзәл күренешләрен ясау өчен барысы да кирәк. Татьяна Самойленкоға 63 яшь, профессиональ рәссам түгел. Иҗат белән пенсиягә чыккач шөгыльләнә башлаган. Я ее называю «моя пандемийная», потому что краски остались в студии, мы оказались заперты полностью вот в своих 4 стенах. Иҗатка тотынуым пандемияга бәйле. Буяулар студияда калды. Без үзебезнең фатирга бикләндек. Бер ай өйдә утырдым. Калган буяулар белән рәсемнәр ясадым. Ул ире белән яши, эшли, Россия буйлап сәяхәттәргә ярата. Кайчагында сәяхәттән соң киндергә сүрәтләр төшерә, осталыгын камилләштерә. Баштарак кыенрак булса, хәзер кайбер эшләрен конкурска да тәкъдим итәрлек тәҗрибә туплаган. Возраст – это действительно только маленькая веха для того, чтобы начать все с нуля. Действительно, жизнь на пенсии только начинается. 60 яшьтән узган кешеләр арасында мондый талантлар республика буенча меңнәрчә. Алар өчен иҗади конкурс үткәрелә. 2 айда 6000-гә якын материал җыелган. Мы воочию убедились, насколько же богат этот мир ветеранский. То, что старшее поколение. Без ветераннар дөньясының никадәр бай булуына үз күзләребез белән инандык. Өлкән буынның заман белән бергә атларга тырышуы безгә дә этәргеч бирде. Яңа конкурслар, проектлар игълан иттек. Бәйләү, тегү, агач чыку, металлдан әйберләр ясау. Булар барысы да өлкән буын хезмәте. Иң өлкән катнашучыга 94 яшь. Сайлап алуның катлаулы булуы турында эшләрнең төрлелеге һәм матурлыгы сөйли. Конкурста 10 номинация, җиңүчеләрне кыйммәтле бүләкләр көтә. Фарис Мөхәммәтов, Александр Шмагин, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары. Укучыларның язгы каникулы ничек уза? Фән олимпиадалары йомгаклары нинди? Мәгариф учреждениеләрендә балаларның иминлеген саклау кагыйдәләре ничек үтәлә? Татарстан радиосының чираттагы турдан-туры эфиры шушы көн үзәк мәсьәләләргә багышланды. Республика мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин шулай ук мәгариф өлкәсендәге агымдагы вазгыятькә бәя бирде, уку елының үзенчәлекләренә тукталды. Радио тыңлаучыларына кызыксындырган борчыган сорауларга җавап бирде. Студия кунагы безнең дә кайбер сорауларга ачыклык кертте. Илсур Гареевич, хәерле иртә. Хәерле иртә. Укучыларның каникулы ничек оештырылды? Шушы ял вакытында 9-11 сыйныф укучыларының яңадан бер кабат бердәм дәүләт имтиханнарына, төп дәүләт имтиханнарына хәзер мөмкинлекләре бар. Чөнки алар ял белән шушы әзерлекне бергә алып барырга тиешләр. Югары сыйныф укучылары мәктәпләрдә укытучылар тарафыннан, мәктәп җитәкчеләре тарафыннан төрле консультациялар оештырылган. Безнең бит мәктәп системасында укытучылар балалар ял иткәндә дә ял итә алмыйлар. Чөнки аларның педсоветлары, методик семинарлар, үзләренең белемнәрен күтәрү өчен төрле чаралар үткәрелә, фәнни-гамәли конференциялар. Әйтергә кирәк, хәзерге вакытта безнең республикабызның 9 районында язгы чорда, шул исәптә Казанда да мәктәп яны лагерьлары эшләп килә. Анда туклану, балалар белән төрле чаралар үткәрү барысы да каралган. Иң мөһиме балаларның сау-сәламәт булып, яңадан 6 апрельдә безнең республика мәктәпләренә килүен без өметләнеп көтеп калабыз. Быелгы фән олимпиадалары ничек бара? 3-нче тапкыр инде онлайн режимда шушы олимпиадага баручы балаларны сәламләп, аларга үзебезнең чын күңелдән, чын йөрәктән чыккан сүзләребезне җиткереп, укытучыларга рәхмәт әйтеп, аларны олимпиадаларга җибәрәбез. Менә информатикадан, химиядан булып үтте олимпиадалар, нәтиҗәләр яхшы. Хәзерге вакытта безнең Татарстанда, Казанда менә без аны 3-нче көн ачтык. Тарих буенча олимпиада алып барыла. Россиянең 71 төбәгеннән 297 бала һәм 90 шушы балаларны алып килүче өлкәннәр килделәр. 3 турда үтә олимпиада. Әйтәсем килә, бөтен Россия күләмендә алып барыла торган олимпиадаларның соңгы этабының Казанда үткәрелүе ул безнең өчен зур дәрәҗә. Яңадан 3 олимпиаданың республикада үткәреләсе бар әле. Безнең максат Россия күләмендә
шушы позицияны бирмичә, алга таба тагын да яхшырак итеп балаларны әзерләү олимпиадаларга, бу юнәлешне безнең приоритет юнәлешкә керә. Чөнки Birinçiden bu bizning subyektlarning boshliqlarini da kriteriyalar, shunday kriteriya var. Boshliqlarining ishchanligini da yig'inti yasay. Bu tag'in da yaxshiroq yig'inti yasasin uchun, ham nechilar yaxshi bo'lsin uchun respublika yetakchiligi Rustam Nurgalievich Minnixanov shu bog'larga, jinguvchilarga aytganda премия деп әйтсәк тә була, матди яктан ярдәм итү дип әйтсәк тә була. Җиңүчеләр 200 мең алачак, призерлар 100 мең алачак. Бу бик зур бәяләү. Ел укытучысы мөгаллимнәр арасындагы башка төрле конкурслар ничек уза? Бөтен Россия күләмендә үткәрелүче иң зур конкурсларның берсе, ул да булса инде һөнәри конкурс, ел укытучысы конкурсы. Менә безнең 25 мартта гына шушы конкурска йомгак ясалды. Анда җиңүче булып, икенче лицей интернеттан Казан шәһәреннән Илсур Рөстәм улы Зихан чыкты. Әлбәттә, олимпиадалар белән әгәр дә бәйләсәк, күпмедер өлешен җиңүнең ул менә ничә ел дәвамында тарихтан, җәмгыять белеменнән балаларны хәзерли. Монсы бер. Икенче, шушы менә конкурста катнашучыларның саны да артты быел. Алар, әгәр дә әйтсәк, 16 декабрьдә башланган бу конкурсның беренче этабы мәктәп күләмендә хәзерге көнгә хәтле 800-дән артык укытучы катнашты. Монсы бер. Шуларның иң югары ноктага җитә алганнары, алар безнең 44 укытучы. Демәк, стажлары 3 елдан артык булган, 21 яшь укытучылар стажлары 3 елдан ким булганнар, 65 укытучы көч сынашты. Монсы гомуми алганда, татар теле һәм әдәбияты буенча шулай ук республикабызның 38 районыннан килгән укытучылар, Россиянең 10 төбәгеннән килгән укытучылар, алар барысы да үзләренең һөнәри осталыгын күрсәтеп, чын мәгънәсендә остаз икәнлекләрен яңадан бер кабат дәлили алдылар. Мәгариф учреждениеләрендә иминлекне тәэмин итүдә нәрсәләр эшләнә? Һәр мәктәптә безнең кнопка бар. Әйтергә кирәк, ул әгәр дә нәрсә булса килеп чыга икән, шул кнопка басып, бик тиз арада безгә килеп җитәләр мәктәпләргә. Әлбәттә, ул кнопкаларга басып, аларны чакырырга язмасын. Беренчедән, шуңа карамастан без әзер булырга тиешбез. Иң мөһиме, һәр бала, һәр ягъни һәр хезмәткәр бик игътибарлы булырга тиеш. Килгән кешегә, киткән кешегә, урамда чыраган кешегә. Шуңа күрә мәктәп ул беренчедән мәктәпне бөтенләй ябып, зур-зур кыймалар белән әйләндереп алып, бөтенләй анда кирми торган итсәк, ул безнең җәмгыятьтән аерылу, ансы да бик шап бетми, бит ябылып бетеп булмый, чөнки аннан чыгалар, урамга чыгалар. Гомумән куркынычсызлык проблемалар алар җитәрлек. Шуңа карамастан без барыбыз да бу эшне алып барырга тиешбез. Илсур Гәрәевич, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.